Зей güzelleri машина йөртү осталыгы буенча ярыша бәйгенең 17 еллык тарихы бар. Автоледи бәйгесендә катнашырга теләк белдерүчеләр арасыннан 7 güzel затны сайлап алганнар. Конечно, целью это пропаганда безопасности дорожного движения и профилактика детского дорожно-транспортного травматизма. Прямая связь, потому что каждая автоледи является или уже мамой и даже бабушкой, или будущей мамой. То есть прямая пропаганда и профилактика здесь налицо. Бәйге 2 этаптан торды. Беренче өлештә кызлар юл хәрәкәте кагыйдәләрен ни дәрәҗәдә белүләрен сынадылар. Икенче этапта исә конкурста катнашучылар машина йөртү осталыгын күрсәттеләр. Кызларның һәрберсендә җиңүгә омтылыш зур. Резидә Музафарова машина йөртү таныклыгын 1 ай элек кенә алган. Юл йөрү кагыйдәләрен яттан белә, шуңа да билетларга тиз һәм хатасыз җавап бирде. Мен күптән түгел генә машина йөртү таныклыгы алдым. Машинаны еш йөртәм хәзерге вакытта. Бу бәйгедә катнашасым килеп катнашам. Бәйге җиңүчесе дип Светлана Маленкова табылды. Икенче урында Светлана Минниханова, өченчедә Резидә Музафарова калды. Җиңүче исә Зейданын Әлмәт шәһәрендә үтәчәк зона этабы конкурсында яклый. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.